Яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Республикада игълан ителгән санитар 2 айлык Әлмәттән ничек узачак? Проектлар бәйгесе авыл мәктәпләренә килде. Заманча квартирниклар традициясе кабат яңара. Әлмәт башкарма комитетында Эко-весна 2023 санитар экологик 2 айлыкка әзерлеккә багышланган зональ киңәшмә узды. Катнашучылар апрель-май дәвамында узачак акцияләр табигатьне саклау һәм чисталыкны булдыруга багышланган чаралар турында фикер алышты. Теманы Линия Хәсәншина дәвам итә. Санитар экологик 2 айлыкка старт бирүгә багышланган очрашуда иң беренче булып Адель Алимов чыгыш ясады. Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрлыгының Көньяк-Көнчыгыш территориаль идарәсе башлыгы чараның төп максаты экологик киләчәкне сыйфатлы итү дип билгеләп китте. Ул электән үк ата-бабаларыбыз һава, су һәм җирне саклап, хөрмәтләп, киләсе буынга тапшырырга тырышканнарын искәртте. За последние 5 лет на территории республики было реализовано 850 природоохранных мероприятий на общую сумму 52,2 миллиарда рублей. При этом 24 миллиарда рублей – это бюджетное финансирование. Әлбәттә, сумманың яртысыннан күбрәген предприятиеләр бирү бизнесның социаль җаваплылыгын күрсәтүче ачык мисал, диде җитәкче. Хочу отметить, что за последние 5 лет количество жителей, ежегодно принимающих участие в природоохранных эколого-просветительских мероприятиях возросло до 1 200 000 человек. Это каждый третий татарстанец. Экологик өмәләр 1 апрельдән старт алды. Республикабызның чисталык марафоны кысаларында шүплекләрне бетерү, агачлар утырту Татарстанның санитар 2 айлык уздыру традициясенең дәлиле. Җаваплы хезмәтләрдән тыш экология мәсьәләләрендә халыкның сакчыл карашы да бик әһәмиятле. Сүз уңаеннан экология министрлыгы тарафыннан уздырылган сораштыруда җавап бирүчеләрнең 94% экологик акцияләрдә катнашырга риза булуларын белдергән. Традиция буенча күп тапкырлар Эко-лидер, Эко-весна бәйгесе җиңүчесе булган Әлмәт районында чистарту эшләрен җиңү көненә кадәр тәмамларга ниятләп торалар. Шуңа күрә төп эшләр 15 апрель шимбә өмәсенә планлаштырылган. Также напоминаю, что подача заявок на вывоз мусора осуществляется через Департамент экологии с указанием конкретной информации, которую вы видите на экране. Это номер техники, наименование УК, ТСЖ, ТОС, либо предприятие, которое осуществляет вывоз, адрес с места уборки и фотоотчет. 2023 елда Эко-весна акциясының район этабы 1 апрельдән 12 майга кадәр, республика этабы инде 13 майдан 31 майга кадәр узачак. Өмәләрдә теләгән һәркем интернетта фото урнаштырып, эстафета добра һәм марафон добрых делда катнаша ала. Линия Хәсәншин, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 апрельдән 31 майга кадәр район һәм шәһәр территорияләрен чистарту буенча санитар экологик 2 айлык Азнакай районында да гамәлдә булачак. Бирдә шәһәр урамнарында җыештыру чистарту эшләре башланып китте дә инде. Азнакай шәһәре урамнары санитар экологик чистартуга тәкъдим ителеп, сәнәгать предприятиеларына, бюджет учреждениеларына, сәүдә йортларына, шәхси эшмәкәрләргә, подрядчы төзелеш оешмаларына беркетелгән. Бу турыда шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов аңлатма бирде. Субботникларга чыктык, бөтен шәһәр буенча. Безнең инде менә 1 апрельдән 31 майга 2 айлык игълан ителде. Бу шәһәр районыбызны чистарту буенча. Шуңа күрә инде бүгеннән менә инде бөтен оешмалар, учреждениелар, управлениелар белән барыбыз да бөтен шәһәр белән субботникларны башлап җибәрдек. Нәрсә әйтәсе килә, менә шулай шәһәребезне төзек матур итеп күрәсе килә, чиста күрәсе килә. Шуңа күрә инде барыбыз да менә шундый эштә катнашсак ие. Изге Рамазан аена туры килгән бу игелекле эшне урам һәм ишек алларын җыештыручылар мөһим һәм саваплы эш дип башладылар. Кием чиста, тән чиста, йортыбыз чиста, урамнарыбыз чиста. Ул шулай инде асылда инде безнең чисталыкта яшәргә телибез бит инде. Чисталык, чиста торга кирәк, тырышырга кирәк, чисталыкны поддержать итәргә кирәк. Әлеге өмәдә дистәләрчә ТСЖ хезмәткәрләре, урам җыештыручылар катнашты. Аларның максаты шәһәрне чиста һәм пак тоту. Чисталык тырышабыз, үзе-үзгә бит инде. Үзе хавасын сулыйбыз, чирагымасын үзе приятно була. Шәһәр һәм авылларда язгы өмәләр алга таба да дәвам итәчәк. Гомум шәһәр өмәсе 2023 елның 22 апреленә планлаштырылган. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Экологик яктан куркынычсыз булган кала, заманча яшел парклар, Әлмәт районы мәктәпләре укучыларны киләчәгебезне әнә шулай күз алды. Калабызның 25-нче мәктәп базасында узган ин школа бәйгесендә бу һәм башка кызыклы проектларны күрергә була иде. Аларның кайберләре белән безнең иҗат төркемендә танышып кайттым. Рәдифә Нигъманова дәвам итте. Инна школа инновацион мәктәп проектының авторы Алина Тарасова 2022 елда Уланы Татнефть хәйрия фонды грантлар бәйгесенә юлый һәм җиңү яулый. Шулай итеп, авыл мәктәпләрендә белем алучы 6-9 сыйныф укучыларына өстәмә мөмкинлекләр ачыла. Нәтиҗәдә проект 35 мәктәптән 400 укучыны берләштерә. 90 участников на протяжении 3 месяцев в полуфинале проходили онлайн-занятия с экспертами по направлению 3D-моделирования, графический дизайн, робототехника, ораторское мастерство, создание презентации, программирование, веб-программирование. И после защиты полуфинального этапа мы отобрали 10 лучших команд. Это 30 участников, потому что в каждой команде это 3 участника. В финал конкурса. Ярым финалга узган укучылар 3 ай дәвамында үз өлкәсенең белгечләрендә уку уза. Финалга җыелган укучыларга Әлмәт буенча экскурсия оештырдылар. Алар Әлмәт нефть институтында булдылар, Әлмәт иҗтимагый үзәге белән таныштылар. Шуннан соң алар 25-нче мәктәпкә җыелды. Биредә финалистлар үз проектларын комиссия каршында яклый алды. Инна школа исеме астында эшләп килүче бу проектның төп максаты авыл мәктәбендә белем алучы укучыларны проект эшчәнлегенә җәлеп итү һәм аларны күп санлы тамашачы алдында чыгыш ясарга өйрәтү. Аудитория каршында чыгыш ясау җиңелләрдән түгел. Урсалы мәктәбеннән килгән команда каушавын көчкә тыеп тора. Шулай да бу проектның үзләре өчен яңалык булуын ассызыклый. Вообще задумка это очень классная. Вдобавок мы научились работать в программах, где осуществляется создание 3D-моделей, научились создавать какую-то векторную графику, научились монтажу и всему прочему, что требуется для подобного. Алина Юрьевна сүзләренчә, финалга җиткән һәр команда үз эшләрен лаеклы башкарып чыга. Катнашучылар өстәмә белемнән тыш истәлекле дипломнар белән дә бүләкләнде. Җиңүче итеп Урсалы, Елхавай һәм Кәләй мәктәпләре командалары танылды. Алар ноутбук, телефон һәм робототехника җыелмалары белән бүләкләнде. Моннан тыш укучыларның эшләре федераль бәйгегә юлланылачак, ә оештыручылар исә бәйгене алга таба үстерергә ниятли. Рәдифә Нигъманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Совет чорыннан күткәрелә торган квартирниклар бүген дә бик актуаль. Бу кичкенә концертлары музыкантлар һәм тыңлаучылар арасында дуслык атмосферасын тудыра. Музыканы иркен атмосферада тыңларга гына түгел, дуслар һәм фикердәшләр табарга, шулай ук яраткан башкаручы белән шәхсән аралашырга мөмкинлек бирә торган кичәләрнең берсендә без дә булып кайттык. Бу формат чыннан да концерт залында яки стадиондагы чыгышлардан аерылып тора. Биредә музыка тыңлап, артистлар белән рәхәтләнеп аралашырга мөмкин. Идея такая прям зажигающая. Я вот когда услышал первый раз, что будет такое мероприятие, сразу не обдумывая сюда приехал, взял супругу, еще и друзей там пригласил, кого мог там. Впечатления от вечера такие прям захватывающие, прям в чувствах, в эмоциях. То есть репертуар музыки разный. Тут я металл не люблю, но я так зажегся прям до мурашек аж. Пели до этого бугульминские исполнители. Прям бомба. 4 сәгатьлек очрашу барышында төрле жанрдагы музыка яңгырады. Араларында рок, блюз, джаз, фолк. Күбесе үз иҗаты белән бүлеште. Артистлар турында әйткәндә, аларның күбесе фатирда чыгыш ясау концертка караганда җаваплырак процесс дип саный. Монда фонограммага җырлау мөмкин түгел һәм яңа гына җыр белән мавыгучылар өчен дә яхшы мөмкинлек. Кто увлекается музыкой, если вам это действительно нравится, пожалуйста, продолжайте, не бросайте на полпути, не сдавайтесь. Поначалу может быть сложно с поиском своего стиля, своего звука, какого-то вдохновения, например. Но не стоит бросать. Это очень хорошее увлечение, и оно по жизни будет идти вместе с вами, как часть вас. Мондый чаралар традициягә кирип бара. Һәр ай сайын җыелышып аудиторияны киңәйтергә планлаштырыла. Көннәр җылыта, димәк озакламый урам мәйданчыкларында да очрашулар көтелер. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.